Бүген Рамазан айының 14-ші күні яңалыклар тапшыруның җомга чыгарылышын ислам динин кабул итүгә багышланган дини сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан дини яңарыш чоры кичерә. Мәчетләр саныгына да 2000-гә якынлашып килә. Шулай ук шәһәр районнарда мөхтәсибәт эше җайга салынды. Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенә кергән Ярдәм мәчетендә көн сайын 1000-нән артык кешегә исәпләнгән ифтар уздырыла. Авыз ачу чарасында алып баручы Гамилнур елдагыча балаларга да сүз бирә. Шулай ук Ярдәм гомуммилли хәйрия фонды аз керемле һәм мохтаҗларны ашатуны дәвам итә. Фондның күп функцияле спорт комплексы янында атнага 5 көн ризык тартмасында кайнар аш таратыла. Алланың рәхмәтен яусын инде, конечно. Безне ашаткан өчен бәйрәм айларында исәнлек, саулык барсына дагы. Амин, амин. Илмир Хәзрәт Хәсәнов Буа районы мөхтәсибе буларак 2014 елдан билгеләнгән иде. Шушы араларда мөхтәсибәтнең һәр мәчетендә диярлек Рамазан айы белән бәйле чаралар үткәрелә. Элек-электән, әлхәмдулилла, инде Рамазан айларыбызда Төркиядән кунакларыбыз, хафизлар киләләр иде. Кичке вакытларда безнең кайбер мәчетләрдә тәравих хатимнәр белән бара иде, әлхәмдулилла. Һәм инде шушы көндезге вакытта алар инде хатимнәр алып бара иде мәчетләребездә. Һәм инде быел да шулай ук инде безнең хатимнәр бара. Инде Төркиядән килгән хафизлар инде алар безнең быел килмәс, әмма инде хатимнәр бара иншалла, һәм кичке вакытларда инде безнең тәравих вакытларында тәравихләр алып барыла. Буа мөхтәсибәтенең сайты да эшли. Шушы көннәрдә әлеге төбәктә узган дини чаралар белән таныштырган 15-нче видеожурнал тәкъдим ителде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле буалылар. Туган авылым милли комплексында журналистлар өчен ифтар үткәрелде. Мәҗлестә республикабыз мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, язучы драматург Зөлфәт Хәким һәм федераль, республика, шәһәр масса күләм мәгълүмат чараларында хезмәт куючы, матбугат хезмәтләрендә эшләүче каләм әһелләре катнашты. Бу хакта махсус репортажны дүшәмбе 18 апрельдә яңалыклар чыгарылышында тәкъдим итәрбез. Әдәм баласы нинди генә борчу мәшәкатьләр, кайгы хәсрәтләр күрми. Бер дә уйламаган җирдән бөтенләй хәл итеп булмастай күренгән проблемалар килеп чыга. Әнә шундый чакта күбебез инде башка беркемгә, бер нәрсәгә дә өметләнмәгәндә, кулларыбызны үзеннән-үзе өскә күтәреп Аллаһыга дуга кыла башлыйбыз. Бер шиксез, өч төрле кешенең дугасы кабул була. Ата-ананың, мусафир һәм рәнҗетелгән кешенең. Димәк, ата-ана баласы өчен һәр вакыт дугада булырга тиеш. Ә менә рәнҗигән кешенең дугасы ике төрле: хәерле, игелекле дуга һәм бәддуга. Алар икесе дә дуга булып санала. Шуңа да башкаларны рәнҗетмәскә иде дигән теләктә сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, исәнлектә күрешик.